Ырымбур өлкәһенең Тук һәм Соран дигән елгалары буенда башкорт авылдары төзелеп ултырган. Был төбәктә борындан башкорттың Кыпсак, Бөрьән, Мең, Табын, Катай, Үсәргән ырулары яшәй. Тук һәм Соран буйдарында һуга якын урында емеш-еләк кимерелеп уңа. Балан, миләш, йирәйгә тиклем яй уртаһында ук муйыл бешә. Муйылдың файдаһы ла күп, аның зыяны ла күп. Аның еселә яйгыны сәскә аткан вакытында шул хәтлем тирәяккә тарала. Бер яктан ул менә шу клешләрдә үтерә икән, клешләр яратмый аны, сиркәйләр яратмый. Аның курка бөтен бөҗәкләр. Анда таза һава, үзебездә үсте, картаянның утырткан муйылы шул тиклегем зур булып үсте. Анда без баласагалар инде күмәкләшеп барып, агасларда һыгып төшеп, һаунан инде уже нык үсеп киткәс, даже бысып төшереп еп ала торгайнык. Бик яхшы була торган инде безгә. Без шунда уйнап, шаярып, туйган су ашап кайта торгайнык. Муйылды башкорттар шомырт дип тә әйтә. Бик күп йырдар, юраудар муйыл сәскәһе, емеше менән бәйле. Чөнки ул иң беренчеләрдән булып ерде ямләп, сәскә ата торган хуш есле агас. Муйыл агасы ла, емеше лә халыкта киң кулланыла. Яшь ботактары бик һыгылмалы һәм беше. Унан үрелгән һавыттар, арба кумтаһы, күрептәр бик ныклы була. Безнең якларда муйыл бик яхшы үсә. Бер үсеп китсә, аны бөтер булмай. Таратып та бөтер булмай, сабып та бөтер булмай. Бик шәп үсә. Диябыз да киптерәбез, олы-олы тимерләргә халып киптерәбез. Икмәк тимерләре була торгайны, шуңа халып киптерә торгайны. Хәзер инде духовканың листларына гына халып киптерәбез. Асык ердә, өстә, биектә, ел булсын, кояш булсын, шунда гына киптереп алабыз. Булгатып торабыз, бер ничә көндә, бер 3-4 көндә киеп сыга инде. Унтабыз да яун эләктен исә, тимердә булгас, һаулана, шуннан соң онытып куйһаң инде, караһаң аның өстендә уже мәсәргән. Шуңа ташлаган вакытларда булды нихәтлегем муйылды. Булай муйылда шул киптереп алабыз да, сепрәк токсайларга тегеп халып куябыз. Киттен исә, ныграк итеп ышкын исәң, аның теге тояклары була бит соң, хынып төшәләр дә, шуннан инде әзрәк илгәреп алһаң, үзе үсеп бетә алар. Булай үзе таза була. Муйылды киптерү өчен махсус еләс, кояш төшмәгән урын кирәк. Талгын елдә яйлап кипһә, ул үз хуты тәме менән кала. Йылы мейестә киптергәндә булгатып торалар. Кипкән муйылды элек безнең картнәем киле менән түйдерә торгайны бездән. Аның киле була торгайны шай. Агастан яһалган, уртаһы шай итеп яһалган инде, уртаһы соқыр, шуңа соқыр дип шай конусообразна. Шуңа тимер аның төя торган әйбер була торгайны. Тимер таягы була торгайны. Башы йомры гына. Шуны уртаһына гына балалар кырга ситенә түймәгез. Уртаһына шу бер урынга гына шап хугып ти утыргыз ди торгайны. Шул муйылды корны халала безгә. Шуның уртаһына гына хугып ти утырабыз. Шуннан үзе яйлап күрәбез эргәһеннән теге вагысыга муйылдың. Иреһе яйлап уртага төшә икән. Ул шул муйыл шул тиклегем дей була торгайны, вак була торгайны. Аның бер ниндәй дә түйене калмай торгайны. Хәзер инде ул килене әллә касан якканнардыр инде, юк, бездә авылдан сыгып киткәс белмәйм ул киленең нин судьбаһын тиңдә гой. Шуңа инде без хәзер мясорубка менән яһайбыз. Ул бик каты туслары аның. Аны булай гына иде булмай. Шуңа күрә мясорубкадан 2 тапкыр үткәрәбез. Тәүдә бәләкәстән сәк кына зуррак тишеклеһе менән. Шуннан инде иң вак тишекле менән үткәреп алабыз. Аны халык менән халып булмай, кул менән гына халырга кирәк. Муйылды әзләп кенә халмаһаң, тыгылала үткәрүе бик авыр, анда әйләндереп тә булмай. Шуңа мин яйлап кына төшереп торам, устан менә әйләнеп сыгып тора билеккә. Муйыл емеше башкорт халык милли аштарын төрләндергән ризыкка әйләнгән. Ырымбур өлкәһенең Красногвардейский районы Илке Юлдаш авылында муйыл эрмисегә яһайдар. Байрамнарда гына, менә бер туган көн юбилейларда шунда әзерләйләр. Менә шул районный бер мероприятиягә без үзебез әзерләп барабыз инде шунда. Иң беренче шул муйылда аша бетерәләр. Сыкһаң уже юк, баласага шундый бар микән, юк микән дип килеп алып та китәләр. Үткәрелгән муйылдың кымы
дип атайлар. Кипкән емешләре озак та һаклана, берничә елда может торырга. Берәй шунда казанлык ягында елы ердә аңа бернинди дә корт та төшмәй, бернәмә төшмәй, булмай ал. Нимә ул муел эремсеге? Муел эремсеге, муеллы корот, муеллы талкан, муеллы май дигән милли ашамлыкларыбыз бар. Улар кул тирмәнендә яки ит турагызда мясорубкалар тартылган кипкән муелдың онына башка тиешле ризык, ягъни эремсек, корот, талкан, май кушып эшләнә. 2 тапкыр үткәреп алабыз. Икенчесендә вак тишекле мясорубка белән. Уның туслары бик каты, шуңа күрә без аны кофемолка менән үткәрә алмайбыз. Аңа только мясорубканың гына көче итә. Ирләр кирәк. Беренче кат үткәргәндә ир голы көче кирәк инде. Безнең апайымнар, туганнарым барахлай яһайлар. Хәзер муелдың эре тусларын сүпләп, иләп алырга кирәк. Шуның өчен менә электән үткәрәбез инде, эрерәк электән. Нык вактан үтмәй. Муел оны, муел майы, муел хуты, муел кайнатмаһы, муел балы дигән ризыктар яһала. Һәм улар муелдың үҙенән генә алына. Артабан муелдың комына икмәк кушабыз. Икмәк яңы бешкән икмәк кушып булмай. Ул хамырга әйләнелә куя. Һауга тыгып алһак, шуның өчен без аңа искрәк бер дисә көн торган икмәкте алып һауга һалып ебетәбез дә, ул авылып торырга тиеш, авылып тора, шуны кушабыз шу муелга. Ә үзенән генә булмай. Һаулайбыз да шуны шайтып менә вак кына итеп һалабыз шуңа. Икмәк бит инде ул бөек нәмә, ул тәмилә шул икмәкте келер инде ул. Икмәк кушып яһалган, май кушып яһалган муелды озак хакларга ярамай. Аны берничә көндә уже ашап бетерергә кирәк. 2 көн, 3 көн ул муелдың тусы агылы. Онда синильный кислота берничә көн торса, синильный кислота барлыкка килә. Шуңа күрә ул кешегә бик зыян нәмә. Шәкәрдә бик күп халырга ярамай. Муел аш эшкәртүдә бик файдалы. Әмма артык ашау эсте катыра, хатта агуланырга мөмкин. Бигрәк тә муел майы кешенең кан басымын күтәрә. Уны капылда бер балгалыктан да артык ашамайдар. Мин бармак менән, кул менән эшләйм. Калак менән гына булгатып иткереп булмай аны. Икмәк кушкас үзенең тәме сыга шул вакытта. Шуңа күрә аны озак итеп, эшләйтеп басырга кирәк инде. Шәкәр кулланган икмәк менән менә шул май күп кирәкмәй. Шул самалап ул бер-беренә тоташын, ябышын, ошо бүтән халган әйберләребез. Шуның өчен менә шайтып, басам да тагыла кушамын, басам да тагыла кушамын. Ябышып торырга тиеш бер-беренә. Менә бик әйбәт килеп сыкты. Хәзер иң кызык мәле инде. Әзер продукция килеп сыга хәзер. Аның өчен ошо яһаган безнең балсыктан, муел балсыгынан тиһәң дә була, муел хамырынан тиһәң дә була. Матур итеп ашарлык әйбер яһарга кирәк инде. Тотып ашарлык булсын. Аны калак менән ашамайлар сүкидән. Бер туйымлык кына, бер кавымлык кына. Шуның өчен аны балаларда тотып берәрдә генә алып китәләр дә, ашайлар да тага килеп алып китәләр. Шулай. Башкорт милли ашларының үзе бер конфеты генә инде. Тәмнекәй генә адактан аша битергәс сәй вакытында можно сәйдән һуң да утырып. Элек кыш вакытларында алма, ниләр булмаган бит инде. Шуның өчен бу үзе бер витамин булгандыр инде барыгына ла. Шуңа бик нык яратып ашаганнардыр аны. Барыгы ашайлар. Берәү дә ашамайм дигән кешене соратқаным юк, барыгы яраталар. Апайымнар бар титаула, алар яһайлар. Башка һис кешеләрнең яһаган күргәнем юк. Бар менә мин элек торган авылда. Анда бер хатын гына яһай торган. Башка берәү дә яһамай. Минең кызым ине берәй юбилейме, туган көнме берәй булса инде, ине шул муелрымсыга яһап алып киләләр ди миңа. Шул аңа яһап барам инде. Алар яшьләр инде, яраталар, ашайлар. Өйрәнһеннәр, яһаһыннар, бик тәмле аш инде. Бик әйбәт. Алла бирсә, алар да бездән өйрәнеп яһаһыннар. Үзләренең балаларына ла калдырһыннар. Шул белемде. Картнәемдән калган. Шуннан инәем яһаган. Апайымнар яһайлар. Барыбыз да шуны яһайбыз. Муелды эшләгәндә иң беренче картнәем искә килә инде.
Оның тырышып бізде келе менен түйдіріп отыртып, шунан бізге оны ашау өзі бір шулда тәмні азық ине бетінде. Хәзер инде біздің балалар да шуны ташламахыннар, ашахыннар, яхахыннар, йыйхыннар. Ана гейе ола бүтін кіші яратмай йыйырға матур итеп йыйхыннар, үстерхыннар, киптерхыннар, ашахыннар. Шул ауырмахыннар. Аның файдаһы бик күп. Шоморт, муйыл дигән демеш ағасы Башкортостанда яшәгән һәр кемгә таныш. Был ағас яхшы үткән урындар элек-электән муйыллык, муйыллы тугай, муйыллы ул дип билдәләп аталып йөри. Муйыл иремсеге дип йөртелгән ризык ашаулыкка десерт итеп куела. Уны бер-икеннән дә артык ашап булмай. Башкорт халык милли аштарының береһе ханалган муйыл халкыбыз яшәгән бөтә урында ла танһык һәм нәзакәтле ашамлык ханала.